نشاسو زيت بتاعك زيت فاتي خان عبد الملك قصر يا وشوة من سيجيز يس Алмышты ғызынчы елінің 5-ші әрбарында Тұруйский шәәрінді қазіргі чәр миллиардер, екі чәр миллиардер Абдул-Вәли Яушев қайласында тұлай. Әнесі Мәуді тапа, бек сиялы ұқымышлы ханым. Шушы Тұруйскиді анумалалық елілері бәхімді өте. Ол үй тәрбе, үй шартларында, әлікі байларға дәді бойынша, үй шартларында зор білім алған, француз губернаторлары тәрбиелеген, әмма ол өзінің совет власты болғаш жазған биографиясында мен уақытында тиісті білім ала алмадым деп жазған бұл совет власты үшін ғана. Фатиха апа 1887 жылында Сүлейман Айытов білен никахлаша қазақ миллионері. Сүлейман Айытовның зиялы шәхіс болуын шуынан біләміз енді. Ол Қазақ университетінде қаршында ештірілген археология, тарихи, этнография, жәмғиеттің әғзасы, Қазаның мәшілдеріне, әм мәдреселерінде бір тұқтапсыз ерінде мектеп тұрған кіші. Фатиха Пабілер Алар Шуай 1887 жылына никахлашалар. Хәм 10 жыл өткеш, Фатиха апа қабыл Қазандағы тирәяққа. Қазан губернасында электричә біз білгенбізше, 3 жылдан 3 жылға құтышқыш ашлық болған. Мына шы 1887 жылда да құтышқыш ашлық. Ер егітлер, іш үзлер, Баку промыслыларына, невит, һәм балық тұту үшілеріне кетергә мәзбүр болғандар. Аннан соң Қазан һәм Сібір шахталарында да тотар егітлері ішілі. Ә қызлар, ятима қызларға, тыл қатын балаларына бір нендей де іш жоқ алар. 8-9 яшьләрендә я асраулыкка керергә мәҗбүр булганнар, я аларның кызларын сатып җибәргән кешеләр дә булган. Хәтта моннан соң 5-нче елгы революциядән соң чыккан Йылдыз вакыт газеталарын карасагыз, Кыяш газеталарын анда кыз сату күренешләрен бик аяныч итеп язып чыкканнар. Фатиха апа менә шушы ятима кызларга нинди дә булса ярдәм итү йөзеннән алар өчен мәктәп ача, аларның кул эшләренә кирәк, үләтергә кирәклеген аңлатып, күздә тотып, аларны тегу, чигу, бәйләү, мех төркәү эшләренә, аннан соң кәвеш, чүәкләр тегу эшләренә өйрәтә башлыйлар кызларны. Бу кызлар шушы кул эшләрен сатканнан соң аларның матди хәлләре җиңеләйгән бит инде. Булар баштан үлмәслек эшли алганнар. Аннан соң 2 ел үткәч ул бу мәктәпне 4 еллык итә монда инде башсу, атарлы Казанның башсу осталары хәзерләнә. 1915 елына Романовлар династиясының 700 еллығы оңай білен Қазанда бәхәсләр башлана. Тіреу ташақаны әммә қызлар гимназиясы. Тегісі да мысы да болмайшы қала, руслар бірсіне арықсат етмей, әммә Фатиха апаның көлінді рус қызлары ашын ашылған гимназияларда ғына түгіл, Европа дәрежесіне көтерілген татар қызлары гимназиясы ашу үшін қиялана Фатиха апа. Һәм шуның үшін алар Ире Сүлейман ағай білен 3 жыл бойынша Прага, Вена, Берлин шәһәрләрендәге гимназияларга кереп, андагы уку тәртипләрен өйрәнәләр һәм үзе уку асбапларын шушы шәһәрләрдән алып кайта. Менә бу хатынга ничек тезләнмисеңдер, бу хатынның олы йөрәклегенә, аның талантына ничек сокланмисың. 1916 елны ниһаят ұзақ келіп, хәтта патша сарайларына барып жетіп, ол Ибрахим білен, аларның 5 балалары бұл Сүлейман абай білен, ол рұқсат алуға еріше. 29-шы октябрьдә 1916 елны бұл гимназия ашыла. Аның үшін Фатиха апа теге мәктәпләре ішіндә, бұл гимназия ішіндә өзі салдыра бинаны, өз ақшасына, оқытушыларға өз ақшасын төлей. Балаларға, оқушыларға формалардан, мына матурика берсеннәр өчен, формалар өчен материаллар күрмәк диктергә үз акча түли. Һәм ярлы балаларына уку түләүсез була. Һәм аларга әле көндез сөттә бирелә торган булган балаларга. Менә шундый улы йөрәкле Фатима апа, Фатиха апаның мәктәбе 1918 елга кадәр генә эшли. 1918 елда власта аларның бөтен мөлкәтләрен булган мөлкәтләрен тартып ала. Фатиха апаның бер кемгә дә кирәге калмый. 1921 елны Татарстан халык мәгариф министрлыгы комиссары Исхак Рахматуллин бу ханымның татар мәгарифенә күрсәткән хезмәтләре бик зур. Персонал пенсия бирик әле дип әйткәч, аңа отказ дип язган кагаз килә. Менә аңлап та булмый. Һәм Фатиха апаның ике улы Сталин репрессияләренә эләгәләр Ибраһим абый белән Юсуф абый. Улы Якуб нымында мәктәпләргә һәм югары уку йортларына урнаштырырга мөмкин булмый. Фатиха апа аны алып, ул
Ауди Якубна һәм киленен алып Бакуга китә, анда туганнары ярдәмләнгән, аларга югары белем бирергә булыша. Кайта Мәскәүдә торалар. 1941 елда Якуб эвакуация киткән вакытта Фатиха апа шушы Йосыф дигән улының хатыны Мәрьямга кулында кала. Йосыф бу вакытта концлагерьдә. Фатиха апа 16 ай буенча урын сандык өстендә ятып, бөтен тәннәре агып, Руслар пролежен дейлеріміздің татаршыда, кешіліп чыққан тәндерінен бір енді, мұна шолай деп жан береді. Фатиха апаның шушы қадар езгіліклер ішіліп те, язмыш аңа шушы қадар рәхимсіз болғанын мен аңлай алмайм. Чынки көп күні яқшы кішілерге дүнияда орын татар алам язмышлары да бек баяныш. Шолай деп Фатиха апаға мен башлап жүрдім. Исемен бирге шуша кызлар гимназиясенә каршы булып күп булды сеңе минем бармаган калмаган ишеген калмады. Ул вакытта Фатиха апаны исемен бирдер алды. Һәм минем теләгем Фатиха апаны музейдә аштыру иде. Рәхмәт безгә бу гимназияны ачуы дигән аштыруда Вера Петровна Хамидуллина бик булышты. Ул Троицкийга барып безгә 88 фоторәсем алып кайтты. Фатиха апаның бала чактагы рәсемнәре, аның әнисенең рәсемнәре, шуннан кайткан рәсемнәр. Аннан соң менә элекке директор Илхамия Тимиркаевага рәхмәтемне әйтер идем. Бер излексез, бер излексез ярды. Роза Рахматуллина, Туфитулова, аннан соң Илхамия, Фирая, Разиховна без министрга, мәгариф министрына барды. Ул безгә зур вәгъдәләр биргәне. Муса Җәлил театрында патшабыз без бу гимназияны дип гимназия хакында җыелыш дигәне Аллага тапшырдык инде. Әле булар берсе дә булмады һәм булыр дигән өметем дә юк. Шушы миләр өчен бер сум да акча бирелмәде бу дөнья кадәр. Аны эшләүчеләр менә Алсудан елына рәхмәт язсын Хәбиб Гүлина музей директоры тапты һәм ул егетләрне башка эшләргә күндерә алды. Менә бирелгән мәгълүм вәгъдә иткән акчам юк, мен бүген бер шуда. Бик зур рәхмәт сезгә. Нәрсә дип әйтәм? Татар халкы беләмисең бу шәхес турында? Беләм, минем китабымда Ил язмышын салып иннәмә дигән китабымда Фатиха апа турында язылган. Андагы күп мәгълүматлар белән бүгенге хәл арасында аерма бар. Чөнки мин әле бу вакытта Троицкийга бара алмаган идем. Менә туганнарымнан гына, туганнарымнан мәртәбә мөрәҗәгать итеп Фатиха ападан калган әйберләрне дә сорадым. Бирмәделәр, кызыксыну күрсәтмәделәр. Шуңа күрә бүген аларның туганнарын да чакырмаска булдык. Мине гафу итсеннәр. Рәхмәт сезгә.